Илья Максимов, Виктор Селиверстов, Эдгар Филиппов һәм Алабуга мәдәният сәнгать колледжы студентлары эшләре тәкъдим ителгән күргәзмәне Халыклар дуслыгы йорты директоры Ирек Шәрипов ачты. Һәр халыкның дини ышанулары үзе өчен иң кадерле әйберләр. Менә керәшеннәрнеке шушы күргәзмәдә ачык күренә иде. Шуңа чакырдык. Гомумән алганда, безнең өчен бу бик мөһим ел. Татарстанның халыклар ассамблеясы дуслык йорты өчен һәр ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Безнең эшебез шундый. Әмма быел инде менә иң тыйнак, иң кыюсыз кешеләр өчен дә үзе турында әйтергә мөмкинлек бирелә торган ел. Бездә бит инде керәшеннәрдә тиздән зур бәйрәм. Хәзер менә бу бәйрәмгә бөтен җирдә, бөтен халыкта шушы зур бәйрәмгә әзерлек бара. Өйләр юалар, чистарыналар, ураза тота халык, әзерләнә бәйрәмгә. Шушы бәйрәм рухын менә без бүген күргәзмәдә күрсәтәбез. Людмила Белоусова фикеренчә, этнохудожество юнәлеше керәшеннәргә яңа нәрсә. Аңа Илья Максимов нигез салды. Менә монда, менә бу эшемнең исеме Питрау шибәре дип атала. Менә инде Мамадыш ягында Җири авылында үткәрелә торган зур бәйрәм ул безнең. Менә ул эш менә Җиригә Питрау дип атала. Анда монсы как раз менә үткәрелгән Питрау шибәренең. Инде мин монда күрсәтәм керәшен күлмәгенең бер өлеше, аның башка кигән түгәрәк яулык. Түгәрәк яулык гадәттә түгәрәк яулык абынсы калпак, чәчәк калпак. Андагы бизәкләр бил табигатьтән алынып эшләнгәнен күрсәтте, табигать баласы дип атала бу эш. Илья Максимовтан аермалы буларак рәссам Виктор Селиверстовның кыл каләме күбрәк табигать күренешләрен чагылдыра. Безнең мондай ат бар иде. И әти атта җирде. Шушы бүрекләрнең колакчыннарын төшереп, шушлай итеп йөридер. Шуны ул монда йөрмәде, авылда, мин аны монда куйдым. Бу картинага. Олы көн җакты бәйрәм күргәзмәсе белән 7 майга кадәр танышырга мөмкин. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.